Эфирден алықлар вақыты студияда Алсу Нұриева исәмісіз. Бүгінгі шарылышының тіп темлары. Кіші ғұмырын сақлап, қалабызда бүтін дүния донорлар күні оңайынан акция узды. Бізге бірінші тапқыр мені попросили, что помощь надо было ребенку. Вот менің отрицательный кровь, шунарға керек болды. Мен шуның үшін бірінші тапқыр келдім, мен шунан берлі сдавать та башладым, помогать етерге. Сәлетлі балаларға лайықлы бөлек. Ознақайда алдыңғы оқушыларны зорладылар. Мен мировой художественный культура бойынша олимпиада яздым. Теге елда мен призер болған едім, бұл елда енді победитель болдым. Яңа сезон. Шәһәрнең мәдәни мөхите проекты яңа старт алды. Бик матур жерлер, бик әйбәт алып баралар, алып барыша. Музыкантлар да бик әйбәт укыйлар. Миңа бик ошый. Шығарылышыбызны шатлыклы хәбәрдән башлыйбыз. Әлмәт район ара күп профильле хастаханасы елның иң яхшы берләшмәсе номинациясендә Ел табиба Ак чәчәкләр республика бәйгесе лауреаты булды. Тантаналы чара Казан Экспо халыкара күргәзмә үзәге мәйданчыгында Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов катнашында узды. Татарстан Республикасы Сәламәтлек саклау министрлыгы оештырган конкурс медицина хезмәткәрләренең һөнәри үсешенә ярдәм итүгә һәм стимуллаштыруга юнәлдерелгән. 14 июньдә Бөтен дөнья кан доноры көне билгеләп үтелә. Бәйрәм алдыннан Әлмәтнең кан салу үзәгендә җәйге донорлар акциясе узды. Аның барышында 36 литр кан җыелды. Чара игелекле Әлмәт иреклеләр үсеше үзәге, Әлмәт районының балалар һәм яшьләр эшләре идарәсе, Donor Search кан донорлары бергәлеге һәм Татнефть компаниясе көчен берләштерде. Иртәдән бирле Әлмәтнең кан алу үзәгендә җанлы атмосфера. Төрле яшьтәге, шулай ук төрле һөнәр ияләре бирегә кеше гомерен саклап калу нияте белән килгәннәр. Әнсирә Сәмигуллина беренче тапкыр моннан 20 ел элек донор булган. Ул үз донацияләре исәбен алып бармаса да, бары тик мактаулы донор статусын биргәндә генә моның инде 40-нчы процедура булуын аңлаган. Мактаулы статусны ул узган ел алган. Бізге бірінші тапқыр мені попросили, что помощь надо было ребенку. Вот менің отрицательный кровь, шунарға керек болды. Мен шуның үшін бірінші тапқыр келдім, мен шунан берлі сдавать та башладым, помогать етерге. Менің қоным һәр вақыт керек. Миңа всегда звонить итеп чакыралар. Акциядә катнашучы һәркем өчен донация процессы җентекләп җайга салынган. Теркәлү һәм барлык кирәкле документларны тутыру, экспресс-анализ өчен бармактан кан алу, донациягә юллаучы яки кан сыйфатын яхшырту буенча киңәшләр бирүче табиб-трансфузиолог белән консультация бар. Чәй эчү, көчне тулыландыру һәм кәефне күтәрү өчен күңелле этап. Һәм турыдан-туры донация процедурасы. Ул нибары 10-15 минут кына алып тора. Үз канын уртаклашырга килүчеләр арасында хезмәттәшебез Булат Усманов та бар. Аның өчен бу 17-нче донация. Бу игелекле адамга аны кайчандыр туганны илһамландырган. Мин бу акция турында соцсетьләрдән белдем. Мен кан кемгәдер булышыр, ярдәм итер дип уйлыйм, һәм абый да кан бирә, ул почетный донор. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк. Донорлар туклану компенсациясенә шулай ук 2 өстәмә ял көненә хокуклы. Бу аларның бәяле бетергесез өлешләре өчен үзенә күрә рәхмәт сүзләре булып тора. Акциядә 101 донор катнашты. Аларның 74-те тулы канны уңышлы тапшырган, ә 3-се кан компонентлары белән бүлешкән. Ләйсән Галиева, Рамил Базардинов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Июньнең 3-нче якшәмбесендә исә ел саен медицина хезмәткәре көне билгеләп үтелә. Быел табиблар үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен 15 июньдә каршылаячак. Шул уңайдан безнең Чүрү төркеме балалар поликлиникасында эшләүче педиатрлар белән аралашып кайтты. Алса Әхмәтҗанова тулырак сөйләр.
Участок педиатры Рафкат Даутов һәм Шафкат туташы Светлана Шарапова бу тандемда 25 ел эшлиләр. Балаларга караш табу алар эшендә иң мөһиме, чөнки яшь пациентлар үзләренә ихлас булганны сизеп, дәвалауга рөхсәтләрен бирә, дип таный табиб. Мы смотрим детей от 0 до 18, и у нас на участке 1400 детей. И все ваши. И все наши. Все наши. Үз эшеңә тугрылык, шәфкатьлелек, башкаларның газапларын кичерә белү. Бу сыйфатлар һәр сәламәтлек саклау хезмәткәренә хас. Роза Кәлимуллина балалар поликлиникасында иң хөрмәтле һәм тәҗрибәле педиатларның берсе. Ул ярты гасырдан артык педиатриядә эшләү дәверендә меңләгән сабыйны аякка бастырган шәхес. Профессию врача выбрала я не зря. Ведь детский врач – это второй человек. Табиб һөнәрен юкка гына сайламадым мин, чөнки нәкъ балалар табибы һәр бала өчен аның тормышы һәм сәламәтлеге өчен җаваплы икенче кеше. Ярты гасыр эшләгәннән соң мин дөрес профессия сайлаганыма инандым. Я с уверенностью могу сказать, что я сделала правильный выбор. Гомеренең 41 елын Евгения Стефановская педиатриягә багышлый. Педиатр булачагын ул яшьтән үк билгеләгән. Бүген аның сүзләре буенча, һәр тармакта уңышлы эшләү өчен балалар белән генә түгел, аларның әниләре белән дә уртак тел таба белергә кирәк. Евгения Стефановская эш дәверендә җыелган хатирәләре белән бүлеште. У меня был мальчик, мама растила его одна, и, наверное, только ленивый не говорил, что он отстает во всем. Минем участокта шундый бер бала бар иде, һәм баланың әнисенә аның бар яктан да артта калуын һәр кайсы әйтә килде. Әнисе бала белән күп шөгыльләнде. Ул үзе музыка хезмәткәре булып эшләгән, бала белән китап укыган, аны төрле җирдә йөрткән. Ул начар сөйләшә, бик еш авырый иде. Вакыт үткәч мин аларны автобуста очраттым һәм баланың сау-сәламәт икәнен күрдем. Ул бала бер юлы 3 мәктәптә укыган. И потом получилось так, что они переехали на другой адрес, и я как-то еду в автобусе, ее встретила. Я говорю, как дела? Сама и спросить-то боюсь, в какой школе учится. Она говорит, а у нас все хорошо. Я говорю, а в какой школе вы учитесь? Она говорит, мы учимся в 3 школах. Гөләндәм Шайдуллина табиблар династиясының дәвамчысы. Галиевлар хезмәт династиясының гомуми стажы 280 елга якын. Шуңа да яшь чагында һөнәр сайлау педиатрга җиңел бирелгән. Инде 15 ел дәвамында Гөләндәм Шайдуллина гаилә һөнәрен дәвам итә. Я тот ребенок первый, получается, мамин ребенок, который вечно болела. Мин бала чакта бик каты чирле идем, аллергия идем инде. Әле тәнемдә сып чыга иде, әле аллергия аркасында ютәл башлана иде. Менә шулай минем бала чагым әни янында хастаханәдә үтте. Шунда мин әнинең эшләгәнен күзәттем. Әни балалар белән эшли иде. Минем дә балалар белән эшлисем килде. Как-то по телу, потом проявлялся это в виде аллергического кашля, потом это постоянно боли в животе. То есть это все мое детство было в больнице у мамы. Мне было весело, мне получилось, параллельно лечилась и параллельно смотрела, как мама лечит детишек. Именно детишек. Мне хотелось именно с детьми. Алсу Ахмаджанова, Олег Павлов, Яңгыр вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Башка темаларга. Азнакай районында төрле югарылыктагы олимпиадаларда җиңү яулаган мәктәп укучыларына район башлыгы грант тапшыру тантанасы узды. Онда укучылар белән бергә аларның әти-әниләрен олимпиадаларга әзерләгән укытучыларны да зурладылар. Уку алдыңгылары белән безнең коллегаларыбыз да аралашты. Агымдагы уку елында фәннәр буенча олимпиадаларның мәктәп этабында 7914, муниципаль этапта 1960 укучы катнашкан. Бөтен Россия олимпиадасының төбәк һәм республика олимпиадаларының йомгаклау этабында район өчен 320 укучы катнашып, 163 җиңүче һәм призер булган. Мин мировой художественный культура буенча олимпиада яздым. Теге елда мин призер булган идем, бу елда инде победитель булдым. Мин бик нык тырыштым аны язырга, мин бик шундый результатлар алгачтым. Мин ул олимпиадаларны бик яратам язырга. Беләсезме, ул олимпиадалар миңа шундый эмоциялар бирә, и волнение, и теге приятная усталость. Олимпиадаларда иң күп призерлар әзерләүче мәктәп шәһәр гимназиясы. Алар 36 призлы урын алганнар. Рус теленнән 18 урыныбыз бар. Һәм инде бүтән предметлар буенча шулай ук безнең инде призерлар, победительләр, җиңүчеләр дибез бар. Бу инде олимпиадада җиңүчеләр әзерләү бик авыр эш дип уйлыйм мин. Чөнки укытучылар дәрестән соң ял көннәрендә укучылар белән бергә әзерләнеп менә шундый җиңүләргә ирешәләр. Муниципаль район башлыгы Марсель Шайдуллин укучыларга, аларның әти-әниләренә, укытучыларына һәм мәктәп директорларына рәхмәт сүзләрен җиткерде.
чарада Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгының Республика Олимпиада үзәге директоры Гөлнара Исламова, Мәгариф идарәсе җитәкчесе Зөлфия Гыйләҗева да катнашып, изге теләкләрен җиткерде. Хәзерге минутларда районның алтын фонды булган Олимпиада җиңүчеләрен һәм призерларны бүләкләү тантанасы бара. Бүләкләү чарасында барысы 163 укучы катнаша. Бу уңышлар коллектив эш нәтиҗәсе. Ирешелгәннәрдә туктап калмыйча, тагын да зур җиңүләр булсын. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә шәһәрнең мәдәни мөхите проекты яңа старт алды. Инде 9 ел дәвамында бу проект шәһәр халкын һәм кунакларын төрле мәдәни күңел ачу программасы белән сөендерә. Очрашулар калабызда гына түгел, Татарстанның тагын 11 торак пунктында да уза. Беренче чаралар бу елларда үтте. Әлмәттә алар шәһәрнең 8 мәйданчыгында узды. Спит котявка под листочком, схоронясь от росы. Медвежий угол төркеме вокалисты һәм музыканты тамашачыларны халык мирасының якты элементы канат сыман гөсләләр белән таныштыра. Бу иң борынгы һәм яраткан рус музыка коралларының берсе ди ул. Казаннан килгән фолк төркеменең репертуарында автор әсәрләреннән тыш кавер версияләр дә бар. Медвежий угол Салиховларның яраткан төркемнәренең берсе. Бүтән эшне калдырып, зур тату гаиләләре белән алар чыгышларын тыңларга киләләр. Я не первый год уже слушаю, это ребята с Казани. Постоянно где попадаются, хожу на них. Вот, и культурная среда, молодцы, что позвали. Я очень люблю такие мероприятия. Для меня было на самом деле очень отрадно увидеть в афише данную группу, так как я очень люблю эту группу. Мы любители, вообще наша семья, это любители Грушинского фестиваля, а данная группа, она зачастую бывает на этом фестивале. Проектның бу сезонында шәһәрнең 8 җәмәгать киңлеге Яшьлек скверынан алып Иске Әлмәт мәдәният йорты кашындагы мәйданга кадәр җәлеп ителгән. Мәдәни программага Сандугач Сойрар Илем, Браво, Әлмәт фестивальләре лауреатлары чыгышлары, балалар программасы һәм башкалар керә. Яңа иҗади очрашулар арасында Латин Америкасы ритмнары остаханәсе. Биредә катнашучылар биюнең барлыкка килү тарихы һәм файдасы белән танышалар. Остахана ахырында катнашучылар төп бию хәрәкәтләрен үзләштергән була. Бүген шәһәребез халкы һәм кунаклары бачата биюен парлап һәм ялгыз биеп карыйлар. Доминикан меренкалары да биеп карадылар. Ул шундый ук бик дәртле тиз бию. Миңа калса бачата аларга күбрәк ошады. Монда үзара бәйләнеш тә якынрак, бию дә хислерәк. Более близкое, более чувственный танец. Альбина Хасанова Латин Америкасы биюләре ритмнары белән 3 ел таныш. Гомумән төрле биюләр ярата. Мөмкинлек килеп чыккан сайын биим. Мин биим, 3 ел инде биим. Ученик сыман, именно ныгышы бияргә. Әлмәт милли мәдәни үзәге үз тамашачысы өчен киң программа әзерләде. 2 сәгать буена музыкантлар һәм вокалистлар Комсомол паркында тере музыка бүләк иттеләр. Татнефть компаниясе проекты күптән инде шәһәрнең күркәм традициясенә әверелде ди Рида Камаева. Үзен тугрылыклы тамашачыларның берсе дип атый. Бик матур җырлыйлар, бик әйбәт алып баралар, алпарыша. Музыкантлар да бик әйбәт укыйлар. Миңа бик ошый. Шәһәрнең мәдәни мөхите проекты Әлмәтләр һәм шәһәр кунакларының күңелләрен һәр җомга һәм шимбә ачачак. Программа атнан сайын 18-дән 20 сәгатькә кадәр дәвам итәчәк. Шәһәр
Шәһәрнең мәдәни мөхит проекты 2016 елдан Татнефть компаниясе тарафыннан гамәлгә ашырыла. Бу вакыт эчендә республиканың 12 торак пункты проектта катнашты. Районнарның һәрберсендә шәһәрләрдә яшәүчеләр һәм кунаклар арасында популяр булган берничә мәйданчык каралган. Жәй жеттіме мәдәни мөхит проекты үз эшен башлап җибәрә. Быел ул Мәлбәгыш авылында да үтә. Бүген менә монда яшәүче авыл халкы өчен академистлар группасы алар өчен яраткан җырларын башкара. Дарья Потемкина һәм Ольга Колотеева Әлмәттән килгән аккордеончылар. Бу кичтә алар Мәлбәгыш авылында яшәүчеләр өчен чын бәйрәм оештырдылар. Аккордеон киң тавыш диапазонына ия һәм бу музыка уен коралында классикадан алып хәзерге жанрларга кадәр төрле музыкаль стильләр башкарырга мөмкин. Все отлично. Гости приходят. Барысы да яхшы кунаклар җыела һәм мин искиткеч концерт булачагына ышанам. Без моның өчен барысын да эшләрбез. Бүген без халык композицияләрендә жанр классикасында башкарачакбыз һәм татар бию көйләрен дә калдырмыйбыз. Барысы да халыкның кәефен күтәрү өчен эшләнә. Песни, конечно же, куда без татар бию для наших жителей. Мәлбәгыш авылында яшәүчеләр өчен бу проект яңа. Моннан тыш, хәзер авыл кешеләренең яңа мәллә иҗтимагый мәдәни үзәге дә бар. Нәкъ менә шушы мәдәни объект территориясендә яшәүчеләр кичке концертка җыелганда иде. Авыл халкы өчен мондый мероприятиялар бик кирәк. Ул җанландыра, кеше күңеленә матурлык хисе, кызык, менә монда күрешәләр. Хәзерге көндә безнең бу культурный центр кырында авыл халкы күрешә, бер-берсен белән хәлләрен белешә дигәндәй, күңел ача. Бик кирәкле мероприятие дип уйлыйм. Киләсе шәһәрнең мәдәни мөхит проекты турындагы тулы мәгълүматны безнең социаль шелтәләрдә табып булачак. Ночь пройдет, наступит утро ясное, знаю, счастье нас с тобой ждет. Алсак Маҗанова, Алия Моратова, яңаклар вакыты Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә юл шилтәре масштаблы ремонтлау дәвам итә. Юл өслегенә капиталь ремонт ясалу сәбәпле 13 июньнән алып эшләр тамамланганчыга кадәр Тельман урамында Риза Фахретдин урамыннан Тахиров урамына кадәрге участокта хәрәкәт вакытлыча шикләнәчәк. Юлларны киң колаш белән яңарту Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов һәм район башкарма комитеты җитәкчесе Гүзәл Хәбетдинова ярдәме белән эшләнә. Маршрутыгызны алдан уйларга киңәш итәбез. Бүгінгі шығарылышта шулар иде. Мин Алсунуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнантинова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.